18 август күні біздің Алтаунышы районында зор шара күтілі автобусный тур яшьләр вакыты деген проект. Бұл біздің башлана 18 август күні сағат 4-тә, кешкі сағат 4-тә. Бұл шара бірнеше өлештен тұра, башланып кету өлешінде республикабызның яшьләр эшләре министры Фаттахов Дамир Илдусович, район башлыгы җитәкчесе Фаттахов Энгель Наукович катнаша. Беренче булып проектларны яклау тора, яшьләр үзләренең проектлары белән таныштыралар. Икенче булып безнең кызыклы лекциялар. Беренче лекция кайтам, чит илгә киткән яшьләр үзләре кайтып, үзләренең эшләрен уңышлы дәвам иткән эшмәкәрләр турында. Икенче лекция время молодых, яшьләр вакыты, яшьләрнең тормышка ашырылган проектлары бүгенге көндә дә уңышлы эшләп килә һәм дәвам итә. Бу лекция шул турыда барачак. Сессия Татарстан территории возможности. Бу лекция районда кайткан яшьләргә мөмкинлекләр тудыру, алар яклау, булышу, шулар тора. Проектларны яклау дәвам итә. Бу иң яхшы проектларга тавыш бирү һәм инде голосование уздырыла инде. Һәм соңгы өлеше концертная программа. 18 август көне сәгать 4-тә яшьләр без сезне көтеп калабыз.